Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информация музыкаль тапшыруы. Дөньяны матурлык кына түгел, кешеләрнең матур эшләре каткара. Нурлы җомга көне мөбарәк булсын. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Дөньяларыбыз тыныч, йөрәкләребез чиста, рухыбыз нык, эш гамәлләребез дөрес булсын. Барыгызга да күркәм гамәлләр, нурлы көннәр теләп калабыз һәм бәйрәмгә тиң җомга тапшыруын башлап җибәрәбез. Бүгенге җомга вәгазендә Allah'ның рәхмәтенә ирешү турында сөйләрбез. Һәр мусульманның улуг максаты булган әлеге халәткә ничек ирешергә соң? Балам багалмам сәхифәсендә аз ашаучы балалар турында сөйләшергә исәплибез. Аз ашый. Бу кем тарафыннан әйтелгән фикер? Аз дигәне чыннан да организм ихтияҗларын канәгатьләндерерлек түгелме? Шуны ачыкларбыз. Бу көннәрдә генә Казанда Әйдәбас дип аталган татар биюен үстерү остаханасы булып узды. Әлеге остахананың төп максаты ул да булса татар биюенең никадәр бай, матур булуын күрсәтү иде. Хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова да әлеге бәйгене эчтән дә, тыштан да, сәхнә артыннан да карап өйрәнеп кайтты. Аның видеоязмасы. Бүген бейісі келешін ки бүгін Әйдәбас фестивалінің гала концерті. Россияның түрлі төбәкләрінен келген татарларының биюләрін көрәсігіз келсе, әлбәттә әлгі концертқа күз салырга кирәк. Біз сәхнә артына. Теге ел Әйдәбас проектының үстерү билимлек атна узды. Һәм безнең катнашучыларга бер атна остаханәләрне уздырдылар. Бу билим атнасы булды. Бу елы Әйдәбас фестивале билим атнага йомгак һәм нәтиҗә. Катнашучылар яңа татар биюләрне куеп, фестивальгә килеп, бүген матур татар концертын куя. Достар, бүгінгі проект шыннан да бик үзенчәлекле, чөнки монда инде Самара татарлары да килеп җиткәннәр, аларның гримеркалар, әйдәскәләре да нишләр икән. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Исәнмесез, Аллаһка шөкер, хәлләрендән арыттыкан ишнәс генә. Әйе. Бүген менә гала концерт булачак. Нинди бию күрсәтәчәксез? Без инде үзебезнең данлыклы bütün Tatar dünyasına tanılgan, taralgan yermek bağın bir gösterecek biz. Keskene gelip biz mene masterclasslar verdik bitende. Şu ekspertler buralar. Ayı şok katıp karap durdu küzleri şokmağı. Çünkü özüm biyi bilmem ansı. Bütünüsü bile ansın. Mene bir gışadı yermek vağı. Samara'nın mene özlerinin gırıv gadetlerin bugünküge kadar saklap kalalar. Şunsuna şok katıp, onları yeşlerge, kişkine balalarga şok katam. Çünkü özlerinin gırıv gadetlerin bilip, şulay... Kişkine buldan karamastan. Kişkine buldan karamastan, özlerinin şunu bir yakıştık dalaştık. Һәр бер концертның әлбәттә иң кызык өлеше ул сәхнә арты. Һәм без дә хәзер сәхнә артына кирип карарбыз. Сәлам, без Мирас бию ансамбле. Казаннан килдек. Әйе, biz tüm katnашчылар түгел. Biz чакырылган кунаклар. Бүген без Балта Чабатасы биюен бийбез һәм Татар, Астрахан татарлары биюен. Балта Чабатасы Безгә постановщик куйды Алсу Хәбибовна. Я представляю
Мин Түбән Кама шәһәренең Нардуган җыр һәм бию ансамбле биючесе һәм балетмейстеры. Әйдә бас фестиваленә олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Бу күптән көтеп алынган һәм без яшьләр өчен бик кирәк булган остаханә дип саныйм. Берничә көн эчендә без Россиянең төрле төбәкләреннән килгән коллективлар татар биюенә бәйле чараларда катнаштык. Паркларда, Абдулла Кариев театры ишегалдында шәһәр халкы өчен кичке уеннар үткәрдек. Мин әлеге фестиваль дәверендә үзем өчен тәҗрибә, яңа көчләр һәм уңай позитив эмоциялар тупладым. Әгәр дә яшь буын белән инде иңнәрендә олпат тәҗрибә булган өлкән буын, урта буын бергә җыелып, ниндидер эшне башлап җибәрә икән, аны алга таба дәвам итәргә теләге белән янып тора икән, бу була торган эш һәм аның киләчәк булачак. Проектны киләчәктә безнең бик күрәсебез килер иде. Чынлап та бию сәнгатен өйрәнә торган методологиялар, институтлар белән бергә ниндидер зуррак масштабларга атлап китүен дә, чөнки Казан шәһәренең парклары, скверларында күрсәткән остаханәләр, безнең театр мәйданчыгында атлап киткән бу проект үзенә зуррак масштаблар сорый. Әйдә бас фестиваленә Россиянең төрле төбәкләреннән килгәннәр. Әлеге биючеләребез Төмәннән. Исәнмесез? Исәнмесез. Исән булуына килеп җиттегез. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Сезнең коллективыгыз турында сөйләп китсәгез иде. Безнең коллективка 10 ел булды. Менә гел Себер татарларының үзенчәлекле биюләрен башкарабыз, Себер телендә татар җырлар җырлыйбыз һәм Казан чакырганына бик зур рәхмәтлебез. Суд приставлары балаларга дигән акция дәвам итә. Шул исәптән студиябездә кунакта Россия суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсенең бүлек инспекторы Рузилә Заятдинова белән сөйләшәбез. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез. Рузилә, менә әйтегез әле, менә хәзерге вакытта күпме алимент эше бар һәм күпмесе түләнә аның? Хәзерге вакытта алимент түләтү буенча үтәлергә тиешле 19750 эш бар. Хәзерге вакытта 2023 елда башыннан бирле инде 300 миллион акча бурыч түләнелде һәм алар тиешле кешеләргә күчерелделәр. Бу инде Татарстан буенча, Әйе, бу Татарстан буенча. Бу узгы елгы күрсәткечләргә караганда безнең 54.5%-ка яки абсолют саннарда 108 миллионнан артыграк булып чыкты. Рузилә, менә бу акчалар счетлардан тотып калу хисабына алынамы? Әллә ниндидер башка чыганаклары, башка юллары бармы аны алу? Бурычлы кешеләрнең счетларыннан тотып калудан тыш без шулай ук эш урынын бирүчеләр исеменә карарларды җибәрәбез. Монда аларның керемне ничек тоту рәвеше барысы да язылган була. Һәм шулай ук акчаларны дөрес тотылу һәм алып күчерелү буенча бухгалтерияларга тикшерүләр уздырыла. Быел шундый 10300 бухгалтерияга башкарылды. Тикшерү моннан тыш 10,000-нән дә артык булган бурычлы кешеләргә чит илгә чыгу мөмкинлеге шикләнелде. Быел 8000-нән артык кешегә мондый чара кулланылды. 2540 алимент түләмәүчегә транспорт чаралары белән идарә итү мөмкинлеге шикләнелде. Рузилә, әйтегез әле, алимент түләмәүчеләр дә бик күп. Менә аларга карата иң нәтиҗәле чара ниндирәк? Иң нәтиҗәле чараларның берсе булып бу әлбәттә мөлкәткә арест салу, административ һәм җинаят җаваплылыгына тарту тора. Аңлы рәвештә алимент түләмәүче кешеләр дә бар, менә аннан качып йөрүчеләр. Алар белән нишләргә мөмкин һәм нишлисез? Гамәлдәге законнар буенча бурычлы кешеләрне эзләү чаралары кулланыла. Бу очракта пристав башкаручы үзенең бу бурычлы кешенең кайдалыгын билгеләү буенча эзләтү эшләрен алып бара. Чаралар уздыра. Моннан тыш алимент түләмәүчеләргә карата эзләтү эшләреннән ары әле
шетелге шығу мөмкинлеге шикләү һәм транспорт чаралары белән идарә итү мөмкинлеген шикләү дә шулай ук карала. Эзләтү нәтиҗәләре аркасында ел башыннан бирле безнең 350-дән артык кеше эзләнелде. Әмма әгәр дә кеше инде табылмаса, ел дәврендә аның турында бернинди информация да булмаса, бу чиракта түләттерүче кеше суд аша судка мөрәҗәгать итә ала, аны билгесез югалу турында. Һәм бу безгә алимент алучы балага пенсия алу хукукын бирәчәк киләчәктә. Зур рәхмәт. Розилия, менә тагын бер сорау. Алимент түләүче, түләргә тиешле кеше, мәсәлән, аның кереме юк ди, каядыр эшләмиме, авырыймы, менә андый вакытларда булырга мөмкин бит. Менә мондый очраклардан эшлисез. Менә бу сорауга җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез безнең социаль челтәрләрдән, экраннарда күренгән QR кодлар аша кирип белешә аласыз. Бүгенгә Розилия белән саубуллашабыз, тынычлык, саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Аллаһы Тәгаләгә карата мәхәббәт һәм ихласлык ислам динендә төп әхлакый сифатлар булып тора. Бу сифатлар Раббыбызга хезмәт кылуда чагылырга тиеш. Чыннан да Аллаһы Тәгаләгә хезмәт кылу ул бөтен шәригать буйрукларын үтәү, намаз уку, ураза тоту, Коръән уку, зикр әйтү, шулай ук харамнардан тыелу. Ләкин һәр вакытта да моны эшләп бетерә алмыйбыз шул без адәм балалар. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил галамин ва салату вассаламу ала хайри халқиллаһ Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem taslimen. Amma ba'd. İngelik Rabbimiz Subhanahu Teala bizga şeksiz rahmetlerimiz hem de boş yiyip anağına rahmet okullarımız bulsaydı bar bergen nimetı için. Nurimiz, kadirli Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizga şeksiz salavat şerifelerimiz hem de senedagalarımız erişseydi. Hemme bizga da şuşu ılık mizgiller, bereket, saadet bulsaydı. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Müslüman kardeşlerimiz, Allah Hak Subhanahu Teala biz Kur'an-ı Kerim'de bir hesap bir ayet haber ite. Nerse deyip ayete bizge Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Fasalli li rabbike venher dey. Fasalli namazını oku. Ey bende namazını kaldırma deyip ayete Rabbimiz. Uylab qarayğalı namaz okularımız. Ol Allah Subhanahu Teala bizga kerakmikan? Anarda ol muhtajlanamı? Alla namazlarımız özü bizga kerakmi? Bizning jamoatdanimizda 365 sustaf ekan. Her kunni turmush ita boshlaganda bizning bit shu sustaflarimiz uyana, yashi, turmush ita harakatlana. Namoz o'qu bilan Rabbimiz Subhanahu Teala bizga rahmat o'qiy tugilmi har bir buvinimiz. Uylab qarayq. Namaz o'qiymiz ekan biz ikinchi ne'matga da erishamiz tugilmisan? Rabbimiz Subhanahu Teala biz ayta fasalli li rabbika vanhar dey. Allah Teala rizolig'i için qurbonlaringni bildirdi. Qurbon degach biz o'ylarga mumkinmiz. Ay hayvonni shalarga kerakda hayvonning itin taratirga gina kerak deb. Yo'q, aning bilan gina qurbon sheklanmay. Mana bit kichkina balaga da o'ngishga erishuv için boş vaqtin sarf etirga kerak. O'yinini to'xtatib turga kerak. Hamda endi ne'matga erishuv uchun tirishlarni qo'yirga kerak. Yosh o'smir ekan kishi yanada nindidir boş vaqtin sarf etib, ul tirishlarni qo'ymasa, haqiqatga erishib baxt ko'ra olmayacak. Bizda jamoat agarda yalqovlikqa berilamiz ekan, agarda o'zimizning hajatimizga gina bo'ysunib Manda ko'proq yaqlaysim kela, manda ko'proq oshisim kela, manda xayrli ishni ishlaysim kelmaydi deb o'tiramiz ekan. Biz baxtga erishib, Rabbimizning rahmatida bo'la olamizmi? Yo'q jamoat. Rabbimiz Subhanahu Teala biz ayta: "Ey banda, mening rahmatimga bir odam atlasang, men senga 10 odam atlayım. Agarda mening rahmatimga oshig'ib kelsang, men hech cheksiz 10 odamlar bilan kelarman, ham rahmatimni ko'ndiraman" dey. Shunga ko'ra 10 odamlarimizni atlayq. Rabbimiz Subhanahu Teala bizning rahmatini oshig'iq. Shul sababli o'zimizda yaqinlarimizda baxt saodatda Rabbimizning iliq rahmatida bo'la ko'rsak edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Cuma günü xeyir günü sahifesine kirişəbiz. Гадәттәгечә студиябызда qonaqta Zakat Xayriyyə Fondu xizmətkəri Dinar Ziyadinov. Assalamu alaykum Dinar. Assalamu alaykum Dinar. Dinar, bugün bizden direkt yanılıklar alıp geldiniz bizge. Bizning mana bu atnada
атна башында дип әйтегендә узды азык-төлек җыелмасы өләшү. Без әйткән идек, айга бер без инде список туплагач, инде кешеләрне чакырабыз да мохтаҗларны, һәм инде бер көнне өләшәбез дип инде. Менә 40 азык-төлек җыелмасы өләшенде. Булай айына 50 кеше инде ул тупланырга тиеш. Шушы унысы инде запас калды. Менә әле бүген дә кичәдә кешеләр килде. Шулай ук сарылар инде менә мин саңа калган идем бергезендә дип. Без шулай менә шундый яңалык кешеләрне сөендердек әлегә. Иншалла әҗерләр насыйп булсын. Тагын гадәттәгечә без бит инде бер ярдәмгә мохтаҗ баланы сөйлибез. Бүген безнең героебыз кем? Безнең бүгенге менә хәзерге вакытта сайтыбызда ачылган сбор ул булса Ирина исемле бер кичкенә кыз. Менә фотосы да бар. Фотодан да аңлап була инде аның күзләре юк дип әйтегәндә ул порок сердца дип әйтәләр русча йөрәк авыру белән туа, тетрада фалла дип атала инде ул. Һәм инде аның күзләренә тугач операция була. Баштан бер күзен, аннан икенчесенә шулай иттереп күзсез, ул хәзер инде сукыр кыз. Ләкин әти белән әнисе инде аның бик тырыша, аны артта калмауларын. Аннан соң бит инде безнең күзе начар күргән кешеләр исә сукырлар, аларның колаклары яхшы ишетә дип әйтик, аның менә шулай ук русча әйткәндә слух таланты бар, сәләте бар. Ул инде бик яхшы ишетә, ярата, шушындый музыкаль булса матур әйберләрне тыңларга ярата. Булай бик күп әйберләрне әйтә инде. Булай артта калучан бик түгел, ләкин алай да анарга менә шушы даими дәвалану кирәк. Чөнки йөрәк бит барыбер йөрәкне карап торырга, дәваларга, аннан тыш аның әле психологлар белән көпшлисе, аннан соң шушы силәме артта калмасын дип тырышасы. Шул сәбәпле инде әле Иринаның аннан тыш абыйсы белән энесе бар. Аларында тәэмин итәсе бар бит инде, аларында үстерәсе. Шуңа күрә шушы гаиләгә бераз ярдәм итәргә алындык. Анарга инде тернәкләрендә курсына ала бирсә. Ничә сум торалар? 60 мең. Менә безнең гадәттә стандарт әлегә 60 мең, чөнки 60 меңгә инде сыйышырга мөмкин, һәм әз дә булмый ул, артык та түгел, миллионнар түгел инде. Шуңа күрә менә 60 мең ярдәм итәсе килгән кеше өлешен кертә ала. Искәртеп үтегән тагын бер кат атна сайын әйтәбез, ләкин кабатлап алсак комачауламас, ничегрәк ярдәм итәргә мөмкин? Сайт аша Ингади Инкулай ул сайтыбыз аша, анда кирсәк, менә сайтка кергәч, иң беренче анда бүлеккә басарга кирәк, помочь дигән бүлеккә. Ул ярдәм итүгә һәм инде анда кемгә ярдәм итеп була, чыга список дип әйтегәндә, анда шушы янгында зыян күрүчеләр дә бар, дәвалануда мохтаҗ кешеләр дә, һәм гомумән күп балык гаиләләр һәм башка бүлекләрдә. Һәм менә шушы списокларда табырга була шушы Ирина исемле кичкенә кызны, анда аның фотосы куелган, һәм инде аның кыска гына тарихы язылган. Һәм инде анарга ничек ярдәм итәргә икәнлеге күрсәтелгән. Анда басабыз да пожертвовать дигән сүзгә әлегә аны алмаштырачакбыз киләчәктә, поддержать дигән сүзгә инде. Һәм анда ике ысул. Беренчесе сайт аша, икенчесе инде карта номеры буенча. Һәм өченче ысул бар, анысы SMS аша 7715 кыска номерына закат сүзен язабыз да, инде бушара калдырып җибәреләчәк сумманы күрсәтәбез һәм инде шуны юллыйбыз 7715 кыска номерына. Бу Ингади һәм Инкулай ысулы инде. Әгәр дә инде 7715 номерына просто гади закат сүзен җибәрсәк, 150 сум алачак инде. Шул моннан тыш ярдәм итәсе килгән кешеләр инде безнең шул адресыбызны беләләр. Тукай урамы 89, телефоныбыз 225-3322 инде, Казан коды 8843, анысы беләләр. Шул менә тагын нәрсә әйтик. Аннан тыш менә безнең хәзерге вакытта бик мохтаҗ инде, без тизрәк ябасыбыз килә шушы ярдәмне янгында зыян күрүчеләргә үткән атнада әйткән инде. Курган өлкәсендә. Курган өлкәсендә шушы Юлдыз авылы инде эскәнделәр алар үзләренчә эчкән. Эчкән авылы. Һәм инде шушы менә Мамадыш районында бер мәчет янган иде. Аны тизрәк шулай ук терлекләндереп, торгызып куярга иде, терлекләндереп. Бик зур рәхмәт, шуннан да бу эшләр иншалла башкарылсын һәм сезгә дә оештыручыларга да әҗерләр насыйп булсын. Амин, Алла рәхмәт итсен. Баланың дөрес туклануы сәламәт булуының мөһим шарты. Укучының хезмәткә сәләте, кәефе һәм сәламәтлеге һичшиксез аның ничек ашавына бәйле. Ләкин алар еш кына кайнар ризыктан баш тартып, вак-төяк әйберләр генә капкалап йөри. Бу инде киләчәктә төрле кыенлыкларга китергә мөмкин. Әти-әниләрнең борчылулары кайвакыт урынсыз да була. Аларның фикеренчә бала кайнар аш та ашарга тиеш, бәрәңге пюресе белән берничә кәтлек та ашап җибәрсә әйбәт була, әле тагын компот та име. Ләкин кайвакыт шушы ризыкларның бер өлеше генә дә аңа җитәргә мөмкин, чөнки ул кичкенә бит әле.
Яңа туган сабыйларның төп тукланышы гына булып, күкрәк сөте тора. Ә менә үсә төшкәч балаларга инде өстәлдәге ризыклар да кирәк була башлый. Нәниләрнең зур аппетитларына без әлбәттә сөенәбез генә. Ә менә әз ашаучы бала булса, бу очракта нишләргә? Гомумән, әз ашау ул проблемамы, яки организмның үзенчәлегеме? Бүген без бу хакта медицина фәннәре кандидаты, педиатр, нутрициолог Гүзәл ханымнан сораштык. Тема детей-малоежек на сегодняшний день является актуальной не только для родителей, но и для врачей-педиатров. Аз ашаучы балалар проблемасы бүгенге көндә бик актуаль. Кай вакыт баланың җитәрлек дәрәҗәдә ашыймы, юкмы икәнен әти-әниләрнең үзләренә аңлау читен. Бу очракта балалар табибы ярдәмгә килә. Беренчедән, аз ашаучы балалар дип санарга ярамаганнарны әйтеп китик. Бу сабыйларның тән авырлыклары нормада, аларның микро һәм макро элементлары җитәрлек дәрәҗәдә була. Гадәттә, мондый сабыйлар әти-әниләре яки әби-бабалары көткәннән азрак ашый. Кагыйдә буларак аларга аз ашаучы дигән диагнозны да әти-әниләр үзләре куя. Мәсәлән, аларның күзаллавы буенча бала төшке аш вакытында аш, гарнир белән ит ризыгы ашарга һәм компот эчәргә тиеш. Ә балага исә шушы ризыкларның яртысы да җитәргә мөмкин. Һәм бу нормаль күренеш. Ә менә чынлап торып аз ашаучы балалар дип, тән авырлыгы озак вакыт үзгәрмәгән яки кимегән, физик яктан яшьтәшләреннән калышучы, тиз аручан балаларны атыйлар. Андый балаларның активлыгы түбән була. Алар уйнамый, начар йоклый һәм әлеге билгеләр озак вакыт дәвам итә. Гадәттә, бу категориягә яшь ярым 2 яшьлек балалар керә. Аларның рационында бер яки берничә группа ашамлыклар җитми. Күбесенчә балалар сөт ризыкларыннан, яшелчәләрдән, аксымнардан баш тарталар. Андый балаларның яратып, көн саен ашый торган ризыклары берничә генә була. Аз ашаучы балаларда майлар, аксымнар, витаминнар һәм минераллар дефициты күзәтелә. Әгәр балагызда әйтеп үтелгән симптомнар бар икән, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итегез. Балалар яхшы туклансын өчен берничә киңәш. Баланы мәҗбүри ашатмагыз. Туклану бары тик уңай хисләр белән генә барырга тиеш. Ашауны күңел ачуга әйләндермәскә. Телевизор, планшет, телефон кулланмыйча гына ашарга. Әлеге җайланмалар ашказаннар эшчәнлегенә тискәре йогынты ясый. Тәлинкәләргә ризыкны аз гына итеп салырга. Булай эшләгәндә ашау бала тарафыннан башкарып чыга алмаслык эш дип кабул ителми. Ашыңны ашап бетерсәң, конфет бирәм кебек алымнарны кулланмаска. Ашаганда бүлмәдә тыныч мөхит булдырырга, баланы әрләмәскә. Сабыйлар сезгә ризык пешерергә, өстәл әзерләргә булышсын. Балалар бакчасында нәрсә ашатуларын белешергә һәм өйдә пешерелә торган ризыкларны төрләндерергә. Яңа ризык тәкъдим иткәндә 2-3 тапкыр гына әйтеп карау җитми. Балага 8-15 тапкыр әйткәч кенә алар төрле ризыкны ашап карарга ризалаша. Бөтен гаилә белән бергә утырып ризыкланырга. Әлеге матур гадәт сабыйларны әти-әниләренә карап дөрес тукланырга өйрәтәчәк һәм бөтен кешедә бары тик уңай эмоцияләр генә калдырачак. Республикабызда бара торган аулагый креш проекты популярлык казана башлана. Ул хәзер республикабызда гына түгел, ә чит төбәкләрдә дә үткәреләчәк. Шул хакта кунакханәдә сөйләшербез. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгының мәдәниятны үстерү ресурс үзәгенең халык авыз иҗатын үстерү бүлеге методисты, быелгы ярышның жюри әгъзасы Марат Лукманов бездә кунакта. Хәерле көн. Хәерле көннәр, исәнмез. Марат әфәнде, нинди проект ул аулагый тамашачыларга төшенчә биргән? Аулагый көрәш проектының җитәкчесен башта әйтеп үтәсем килә. Аның ул журналистлар союзы әгъзасы Закирова Сәрия Миннәхмәт кызы проекты. Проектка килгәндә, менә шушы үзебезнең татар халкының авыз иҗаты традицияләрен үстерү, шуларны яшь буынга тапшыру нисбәтеннән әзерләнгән әлеге проект. Шушы проектны тормышка ашыру нигезендә без үзебезнең республика шәһәрләре, авыллары буенча йөрибез. Минем үземә шәхсән шушы проектта жюри әгъзасы булырга туры килде. Мин чын мәгънәсендә горурланам әлеге проект белән, чөнки үзем шушы эштә эшләгәнлектән, элек-электән менә шушы үземнең каләбемә якын булган әйбер ул шушы традициялар, йолалар. Менә вакытында шушы традицияларны, йолаларны яшь буынга җиткезеп, аларны яңадан тормышка ашырып күрү үзе зур бәхет. Анда төрледән-төрле йолалар күрсәтелә, капма-каршы җырлар, токмаклар, токмазалар әйтелә. Әле күренмәгән ниндидер бер йолаларны күрү тагын үзебез өчен дә ниндидер бер үсеш ул. Шулар белән дә менә күңелгә үзенчәлекле бер әйбер.
Ярышның быелгы темасы? Ярышның быелгы темасы менә студентлар арасында ана образы булса, укучылар арасында Абдулла Тукайның болашагы, ижади эшчәнлеге, тормышы булды. Сез жюри әгъзасы буларак менә нәрсәләргә игътибар итәсез күбрәк? Әлбәттә, менә шу командаларның булганына, менә бигрәк тә күңелгә жюри әгъзасы буларак шушы яшьләрнең тартылуы. Менә ниндидер аермалык бар, әти-әниләр сәхнәдә эшләгән вакытта аларның балалары, оныклары да шунда катнаша. Менә ниндидер бер бәйләнеш дигән сүз бит инде. Димәк, бу проектта әти-әниләр, балалар? Әти-әниләр, балалар да катнаша, шул ук вакытта язучылар, шагыйрәләр, студентлар, укучылар. Алар кем белән көрәшә? Алар, мәсәлән, менә бер бәйгедә булды студентлар белән җирле шагыйрәләр. Капма-каршы менә шулай. Шуннан да шатлык кызыклы тема икән. Һәм менә быелдан башлап инде, минем аңлавымча, бу төбәк ара конкурска үсеп бара икән. Алга таба нинди планнар бар? Менә әле без күптән түгел генә Чувашия Республикасы Батыр районында булып кайттык. Шундый яхшы итеп каршы алдылар. Шуның хәтле әзерлек 11 команда катнаштанда. 11 команда менә башта иң беренче балалар белән без карадык мәктәп бинасында, икенче өлешендә зурлар белән, өлкәннәр белән башланып китте. Рәхәтләндереп үзләренең фольклор ансамбльләре белән каршы алалар. Күңелгә якын. Аннан соң инде сәхнәгә күтәреләләр, сәхнәдә инде дулкынлану хисләре күренеп тора инде. Менә күңелгә шунысы рәхәт булып китте. Анда шунда бер бирем бар иде. Мәсәлән, токмаклар. Ике команда бер-берсенә токмаклар әйтешәләр. Токмакларда без алдан әзерләнгән сүзләр бар. Мәсәлән, самавар, кулъяулык, сөлге, аулагый дигән сүзләргә керткән. Шундый матур итеп менә минут эчендә шундый итеп әллә ничә токмаклар әзерлиләр. Шул ук вакытта җырлап та бирәләр. Шуның хәтле бик матур күренеш. Инде ул теге бәбей шәйләре, аулагыйлар, инде төрледән төрле солдат узату, исем кушу. Исем кушулар бөтенесе бар. Аулагый көрәш менә кайларда булды һәм киләсе уеннарыгыз кая булачак? Безнең Татарстан Республикасы буенча Мамадыш, Балык бистәсе, Яшел Үзән, Казан шәһәренең халыклар дуслыгы йортында һәм инде Кариев театрында булып үтте. Анда инде республикабызның төрле югары уку йортлары студентлары катнашты, шагыйрәләр катнашты. Һәм булса, хәзер инде безнең планда Мәскәү каласы бар һәм Санкт-Петербургта үткәрелә торган июль айында Татарстан данын яклаучы, финалга чыгучы команда барачак. Менә шундый планнар белән яшәп ятабыз. Әлбәттә, менә шушы аулагый проекты яшәячәк дип уйлыйбыз инде, аның дәвамлысы булсын. Инде халкыбыз менә шушы гореф-гадәтләребезне саклап, алга таба да төрледән төрле проектларда катнашып, без аларны күреп, аларны хөкемдар итер дип уйлыйбыз. Уңышлар барсына да. Амин, үзегезгә дә шулай. Сезгә дә уңышлар. Бу көннәрдә генә Ютазы районы Урусу бистәсендә хатын-кызлар арасында Халисә 4-нче Россия күләм Коръән укучылар бәйгесе үткәрелде. Әлеге конкурс һәр еллагыча Татарстан мөфтияте, Татарстанның Көньяк-Көнчыгыш төбәге казыяте, Ютазы мөхтәсибәте тарафыннан Ютазы районы хакимияте һәм Мәрдән Шынар гаиләсе ярдәме белән оештырылган. Әлбәттә, нәтиҗәләре хәерле булсын. Без исә милләттәшләребезнең дини тормышындагы яңалыкларны барларыбыз сүз гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллинага. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ульян шәһәренең Зыя Оръягы районындагы Ислам мәдәни үзәге районның Ак Калфак оешмасы кызлары белән берлектә Украинада махсус хәрби операциядә катнашучыларга, аларның гаиләләренә һәр даим ярдәм акциясе оештыралар. Ел дәвамында Ак Калфаклылар аларның туганнары, балалары өчен хәйрия мәҗлесләре уздыра, милли ризыкларыбызны әзерләп Луганск һәм Донецкига юллыйлар. Күптән түгел алар егетләребез өчен чәк-чәкләр әзерләп узатканнар. Теманы Рәмис Сафин дәвам итәр. Қалынрақ, есәбіз тұқмас кебек бик нәзікні кесмейбіз, қалынрақ болырға керек, да, жұрағырақ. Ол нетеп кетек, тәгері, кабарып кетебіз керек. Сір түгіл, шәк-шәк кебек затлы ризықны кімді пішірмейлер, һәм аны тіләсә кім ясыйда алмайлы. Шуңа күрә аны ясағанда һәр кім үз тірләр белән дә ортаклашты. Мен мұны мероприятиелерге ясым чәк-чәкні.
Мен алам 5 йомырка. 5 йомыркага 1 чайный ложка аламын майонез. Шуна да разрыхлитель саламын. Взбиваю как следует. Андан соң шунарга инде камыр басам. Камырны бик йомшак басмыйм. Ульян шәһәренең Засвяжье районы Аккалфак кызлары Украинада махсус операция башланган көннән бирле ай сайын диярлек андагы егетләрнең гаиләләре өчен һәр төрле чаралар уздырып килә. Бүген инде аз гына булса да туган як рухын сиземләп, гаилә җылысын тойсыннар дип семберләргә татлы ризык әзерләргә булганнар. Бүгенге чараны оештыручы район Аккалфак рәисе Рузия Халимова белдергәнчә, бал, он, шикәр кымы, савытлар алу да проблема тудырмаган. Аллага шөкер, ярдәмчеләр күп булды ди. Үзебезнең Аккалфак кызлары арасында да ирләре, балалары, уллары сугышта булган ханымнар бар. Без алар белән киңәшләштек тә. Ул үзебезнең татар егетләренең күңелләрен күтәрү, рухларын ныгыту өчен үзебездән өлеш кертергә булдык. Һәм менә үзебезнең Засвяжье Аккалфак хатын кызлары бергәләшеп, чәк-чәк пешереп, аны хәрби зонага озатырга булдык. 5-6 сәгать эчендә уңган кызлар дистәләгән савыт чәк-чәк әзерләде. Тутырылган савытларга Ульяновск Аккалфак кызларыннан дип язылган язуларын да ябыштырдылар. Кыскасы, монда беркем дә эшсез утырмады. Менә бушлак калмасын да, бездә не тибинтикинде. Төзәтеп шулай аккуратно куярамы. Ашу усталары арасында ирләре, туганнары, яу кырында булган егетләрнең хатыннары да бар. Дамира Сәлимҗанованың ире Шамил мобилизация башланган көннең 2нче көненнән үк узган елның 23 сентябрьннан бирле сугышта. Алар арышабыз инде, бик часто тигел. Потому что качан интернетлары да юганда, связь да булмый, шулай менә. Бу чачакны инде менә ясаганда инде и уйлыйм инде иреме дә атласа инде авыз итерләр инде шулай иптәшләре белән инде авыз итерләр инде уйлыйм инде алар белән насыйп булсын үзләренә шулай инде. Дамира хәбәр иткәнчә, сембер кызлар ясаган татлы чәк-чәкләр шушы көннәрдә егетләргә барып җиткән. Кызлар үз чиратында тагын бергә җыелып, закламый токмаш кисеп, кабат якташларын азатачаклар. Иң мөһиме теләк һәм булышырга теләүчеләр бар. Без татар гаиләсе халыкара гаилә көненә багышланган конкурс әнә шулай дип атала. Магнитогорск халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеге оештырган чарада 5 гаилә катнашкан. Гаиләдә бәхет өлешләргә бүленми, безнең өчен ул бер диләр алар. Конкурсантлар ярышларга әзерләнгән арада бәйрәмнең төп мәйданчыгында Дулкын коллективы заманча бию белән чарага тәртип өстәде. Афлисун ансамбле балалары үз җырлары белән сәламләгәннән соң бәйгедә катнашучы гаиләләр өчен биремнәр башланды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ура! Конкурсантлар төгәлеккә ярыштылар. Тизлеккә өстәл лабиринтында уен кайнады. Мәйданчыкның бер очында тырышып ребус шишәләр. Татар саннары туган телне белү дәрәҗәсен күрсәтте. Моның өчен катнашучылар халыклар дуслыгы сарае баскычлары буенча үтәргә тиеш булды. 25. 28. Тоже неправильно писала. 25 правильно. Иң кызыгы көйне фаразлау дип таныдылар бәйгедә катнашучылар. Гаилә белән җырлап та алдылар. Үз девизы, тормыш лозунгысы белән таныштырдылар. Асфальтта ясалган рәсемдә гаилә шөгыле чагыла. Кемдер бергә сәяхәт итәргә, кемдер бакчада эшләргә ярата икән. Бурковлар спорт һәм бизнес белән шөгыльләнәләр. Гаиләгә төп керем китерүче эшмәкәрлектә балалар да ярдәм итә. Без бер-беребезне бик яратабыз, мондый бәйрәмнәрдә дә рәхәтләнеп катнашабыз. Без аңа махсус әзерләндек. Плакат ясадык, шигырь уйлап таптык һәм гаиләбез белән бер төрле футболкалар кидек. Конкурста катнашучы гаиләләр барысы да күп балалы. 3-4 бала тәрбияләнә. Юсуповлар исә бу яктан лидерлар. Безнең 5 бала, 4 бала безнең алар зур бала. 2 бала институтта укыйлар, аннары бер бала школда укый инде, әйе. Бер бала менә 5 яшь аңа. Гаилә безнең ул мәхәббәт. Вот монда без асфальтта яздык нәрсә безнең гаилә. Радость, счастье, любовь, шул турында безнең, иң главный бәхет, конечно. Бу гаилә татар мәдәният бүлегенең барлык чараларында да актив катнаша. Шуңа күрә дә алар конкурста беренче урынны алдылар. Бәйрәм гаилә белән тагын бер тапкыр берләшергә һәм күңел ачарга мөмкинлек бирде дип таралышты чарада катнашучылар.
Бүгінгі жеткерәсі мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Республикабызда 31 марттан 30 сентябрьга кадәр муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында мәдәният көннәре уза. Без һәрбер район турында сөйләргә тырышабыз. Бүген чиратта Актаныш районы. Әлеге проект мәдәни башкала дип атала һәм шул уңайдан студиябездә кунакта Актаныш муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дилбәр Әнвәрова. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көннәр исәмсез. Дилбәр ханым, сез менә әлеге чарага ничегрәк әзерләндегез һәм менә кайчан булачак ул? Актаныш республикабызның Саф Татар районы буларак, без инде үзебезнең мәдәниятебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, еллар дәвамында җыелган тарихыбызны һәм үзебезнең шәхесләребезне күрсәтергә дип җыендык. Татарстанның көнчыгышының капкасы буларак, Актаныш районы, без үзебезне татар мөхитеннән чыккан кешеләр буларак республикада күрсәтергә уйлыйбыз. Демәк, безгә кояш Актаныштан чыга булып чыга. Шулай булып чыга. Кояш беренче безгә чыккач, беренче без уянабыз һәм эшлибез, эшләгән кешенең мәдәнияте дә ашыда була. Шуннан да дөрес. Инде менә Актаныш районының программасында ниләр күрергә мөмкин? Әлбәттә инде Агыйделдән башлыйбыз дип уйлыйм. Ахарифе булгач. Агыйдел, шуннан да Агыйдел, ләкин без 448 кешелек коллектив белән киләчәкбез. Монда безнең күргәзмә материаллар да булачак, авыл клублары да үзләренең материаллары белән киләчәкләр, күргәзмәләре белән. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле, балалар ансамбльләре булачак, ветераннарыбыз ансамбльләре булачак. Ә инде күргәзмәдә безнең Ак кала дип атала, чөнки Агыйделдән киләбез, Ак кала. Анда безнең һәр авылның 26 авыл җирлегеннән чыккан шәхесләребезне, 26 авыл җирлеге дә безнең үзенең гореф-гадәтләрен, үзенең ризыкларын таныштырачак һәм инде үзләренең һәрбер авыл җирлегенең дә безнең республикадагы башка районнарга караганда 26-сының да җыры чыккан, аның белән таныштырып узачаклар. Шактый күңелле программа булырга шаптыра. Инде шәхесләргә килсәк, менә Актаныштан да бай район юктыр, чөнки анда никадәр күп шәхесләр име. Татарстан гомумән бай инде шәхесләргә. Иң саллылары бездәдер дейсе дә килә, мактанып та куясы килә. Миңтимер Шәрипович Шәймиевны күрсәтеп үтәсебез килә безнең, аның белән аңа дан җырласы, аны хөрмәтлисе, аны гомумән бүгенгесе көндә белсәләр дә киләсе буынга безнең аның тарихын, аның эшләрен, хезмәтен җиткерәсебез килә. Әлфия Авзалыбыз бар. Инде аның да безнең музее бар, гимназиябызда эшләп килә. Бүгенгесе көндә муниципаль театр аның тормышын шагылдырган театр куеп, бүген премьерасы бара аның. Аны да шагылдырып китәчәкбез без күргәзмә залында. Һәм 26 авыл җирлеге дидек бит әле. Анда да безнең 26 авыл җирлегендә дә язучыларыбыз, скульпторларыбыз, җырчыларыбыз, гомумән шәхесләребез бик күп. Аларның шәҗәрәләрен күрсәтеп, алар белән таныштырып үтәсебез була. Әлеге шәхесләр белән кая танышырга мөмкин булачак һәм кайсы көнне? Безнең 30 май көнне Чулпан мәдәни сарайында, Казан шәһәрендә була. Кичке сәгать 4-тә безнең күргәзмә өлеше башлана, сәгать кичке 6-да концерт өлешебез башлана. Концерт өлешебез бик бай. Килегез кунакка, барыгызны да чакырып калабыз. Бу инде ничектер якташлар очрашуы шикелле дә була бит инде, әйме? Якташлар очрашу дип әйтмәс идем, ләкин без барлык якташларыбызны да үзебезнең кичәбезгә чакырабыз. Ә сәхнәдә безнең төп Актаныш халкы чыгыш ясаячак. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бик матур күркәм уңышлар бар һәм шуннан да Актанышны яратабыз. Актанышым ак илем дип яшәйбез без дә, Татарстанлылар буларак. Уңышлар сезгә, исән-сау башкарга ясын. Рәхмәт. Студиябызда хөрмәтле кунак бар, табиб-психотерапевт, Россия Федерациясенең сәламәтлек саклау отличнигы Фарис Галләмов. Хәерле көн, Фарис абый. Исәнмесез. Күптән күрешкән юк иде. Кайларда кабул итәсез, Фарис абый? Һаман мин эшлим әле. Мин бүген көндә Яршалдыда эшлим. Минем үземнең клиникам бар. Проспект Залесный 77 дигән адрес буенча эшлим инде Чаллыда. Бик күп кешеләр киләләр. Бик күп кешеләргә сәламәтлек бирәм. Фарис әфәнде, әмнә хроник авыруларны дәвалауның ниндирәк методларын кулланасыз? Хроник авырулар медицинада бөтен дөнья буенча бер кайда да дәваланмыйлар. Мин инде хәзер 37 ел буенча шушы хронический авыруларны дәваланырга ярдәм итәм.
Мында мен түгел давалаушы кеше, мен ярдәм итәм кешенең организмына. Миңа килгән кешеләр һәммәсен үзләрен давалыйлар. Кешенең мөмкинчелекләре бик зур аның. Бүгенге көндә әле кешенең мөмкинчелеген бер кемдә генә ашып бетермәгән. Шуның белән инде бик күп авыруларга ярдәм иттем. Менә кемнәргә әйтәсем килә, кемнәрдә булса клиникаларга, башка урыннарга барып ярдәм итә алмасагыз, җәмәгать, рәхим итегез. Минем телефоннарым бар, пока һәр вакыт, һәр көндә эшлим әле. Монда нинди авырулар дигән вакытта иң көчле, иң кабахәт, иң начар авыру безнең кешелек өчен бу остеохондроз. Аннан да кабахәт, аннан да начар авыруны күргәнем юк. Әле аны берәүдәген бер кайда да давалый алмыйлар. Аңа әле дөнья күләм бер кемдә дару тапканы юк. Миңа килгән кешеләр шушы остеохондроздан 100% даваланалар. Аннан шикәр авыруы бик каты китте. Балаларыбызда, олаларда шикәр авыруларын мин беренче стадиядагысын, типтагысын әйтә алмыйм, да бетерәм дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин кан тамырларына утырган шикәрләрне чыгарырга ярдәм итәм. Менә бу шикәр авырулары белән кешеләрнең аякларын кисәләр, күзләре сукрая, кулларын кисәләр. Менә шушы ниләрне, авыруларны даваланырга ярдәм итәм. Шикәрләр чыккачтан кешенең куллары да, аяклары да җылыналар. Остеохондроз вакытында билләр авырта, аркалар авырта, буеннар борылмый, бөтен тән авырта, бөтен әгъзаларыбыз авырталар. Бик зур рәхмәт, Фарис абый, шуннан да монда инде шандырлык итеп әйтелде. Сезгә уңышлар, исән-сау яшәргә, эшләргә язсын. Рәхмәт. Һәммәгезгә нык сәламәтлек телим, исән-сау булыгыз. Бу көннәрдә генә Казанда Әйдәбас дип аталган татар биюен үстерү остаханасы булып узды. Әлеге остахананың төп максаты ул да булса татар биюенең никадәр бай, матур булуын күрсәтү иде. Хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова да әлеге бәйгене эчтән дә, тыштан да, сәхнә артыннан да карап өйрәнеп кайтты. Аның видеоязмасы. Бүген бейісі келешін ки бүгін Әйдәбас фестивалінің гала концерті. Россияның түрлі төбәкләрінен келген татарларының биюләрін көрәсігіз келсе, әлбәттә әлгі концертқа күз салырга керек. Біз сәхне артына. Теге ел Әйдәбас проектының үстерү билимлек атна узды. Һәм безнең катнашучыларга бер атна остаханәләрне уздырдылар. Бу билим атнасы булды. Бу елы Әйдәбас фестивале билим атнага йомгак һәм нәтиҗә. Катнашучылар яңа татар биюләрне куеп, фестивальгә килеп, бүген матур татар концертын куя. Дуслар, бүгінгі проект шыннан да бик үзенчәлекле, чөнки монда инде Самара татарлары да килеп җиткәннәр, гримеркалар, әйдәгез күркәләргә дә нишләр икән. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Исәнмесез, Аллага шөкер, хәлеңдән арытты канишнәс генә. Бүген менә гала концерт булачак. Нинди бию күрсәтәчәксез? Без инде үзебезнең данлыклы bütün Tatar dünyasına tanılgan, taralgan yermek bağın beyip gösterecek biz. Keskene gelip biz mene master klaslar verdik bitende. Şu ekspertler buralar. Ayız uşak katıp qarap turdu күзләре шакмак иде. Чөнки үзем бии белмим, ансы бөтенесе беләнсен. Менә бик ошады ярмәк вагы. Самараның менә үзләренең гореф-гадәтләрен бүгенге көнгә кадәр саклап калалар. Шунысына шаккатып, аннары яшьләргә, кичкенә балаларга шаккатам, чөнки үзләренең гореф-гадәтләрен белеп, шулай кичкенә булдан карамастан, кичкенә булуга карамастан, үзләрен шундый бик яхшы тоталар. Һәр бер концертның әлбәттә иң кызык өлеше ул сәхнә арты. Һәм без дә хәзер сәхнә артына кирип карарбыз.
Сәлем, біз Мирас Био ансамблі. Қазаннан келдік. Әйе, біз тым қатнашшылар түгіл. Біз шақырылған қонақлар. Бүгін біз Балта Шабатасы биюін бейбіз, һәм? Татар, Астрахан татарлары биюін. Балта Шабатасы. Бізге становшы қойды, Алсуға бейбізіне. Я представляю коллектив. Мин Түбән Кама шәһәренең Нардуган җыр һәм бию ансамбле биючесе һәм балетмейстеры. Әйдә бас фестиваленә олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Бу күптән көтеп алынган һәм без яшьләр өчен бик кирәк булган остаханә дип саныйм. Берничә көн эчендә без Россиянең төрле төбәкләреннән килгән коллективлар татар биюенә бәйле чараларда катнаштык. Паркларда, Абдулла Кариев театры ишек алдында шәһәр халкы өчен кичке уеннар үткәрдек. Мин әлеге фестиваль дәверендә үзем өчен тәҗрибә, яңа көчләр һәм уңай позитив эмоциялар тупладым. Әгәр дә яшь буын белән инде иңнәрендә олпат тәҗрибә булган өлкән буын, урта буын бергә җыелып, ниндидер эшне башлап җибәрә икән, аны алга таба дәвам итәргә теләге белән янып тора икән, бу була торган эш һәм аның киләчәге булачак. Проектны киләчәктә безнең бик күрәсебез килер иде. Чынлап та бию сәнгатен өйрәнә торган методологиялар, институтлар белән бергә ниндидер зуррак масштабларга атлап китүен дә, чөнки Казан шәһәренең парклары, скверларында күрсәткән остаханәләр безнең театр мәйданчыгында атлап киткән бу проект үзенә зуррак масштаблар сорый. Әйдә бас фестиваленә Россиянең төрле төбәкләреннән килгәннәр. Әлеге биючеләребез Төмәннән. Исәнмесез? Исәнмесез. Исән тагына килеп җиттегез. Әйбәт, Аллага шөкер. Сезнең коллективыгыз турында сөйләп китсәгез иде. Безнең коллективка 10 ел булды. Менә гел Себер татарларының үзенчәлекле биюләрен башкарабыз, Себер телендә татар җырлар җырлыйбыз һәм Казан чакырганына бик зур рәхмәтлебез. Баланың дөрес туклануы сәламәт булуының мөһим шарты. Укучының хезмәткә сәләте, кәефе һәм сәламәтлеге һичшиксез аның ничек ашавына бәйле. Ләкин алар еш кына кайнар ризыктан баш тартып, вак-төяк әйберләр генә капкалап йөри. Бу инде киләчәктә төрле кыенлыкларга китергә мөмкин. Яңа туган сабыйларның төп тукланышы чыганагы булып күкрәк сөте тора. Ә менә үсә төшкәч балаларга инде өстәлдәге ризыклар да кирәк була башлый. Нәниләрнең зур аппетитларына без әлбәттә сөенәбез генә. Ә менә әз ашаучы бала булса, бу очракта нишләргә? Гомумән, әз ашау ул проблемамы яки организмның үзенчәлегеме? Бүген без бу хакта медицина фәннәре кандидаты, педиатр, нутрициолог Гүзәл ханымнан сораштык. Тема детей-малоежек на сегодняшний день является актуальной не только для родителей, но и для врачей-педиатров. Аз ашаучы балалар проблемасы бүгенге көндә бик актуаль. Кай вакыт баланың җитәрлек дәрәҗәдә ашыймы, юкмы икәнен әти-әниләрнең үзләренә аңлау читен. Бу очракта балалар табибы ярдәмгә килә. Беренчедән, аз ашаучы балалар дип санарга ярамаганнарны әйтеп китик. Бу сабыйларның тән авырлыклары нормада, аларның микро һәм макро элементлары җитәрлек дәрәҗәдә була. Гадәттә, мондый сабыйлар әти-әниләре яки әби-бабалары көткәннән азрак ашый. Кагыйдә буларак аларга аз ашаучы дигән диагнозны да әти-әниләр үзләре куя. Мәсәлән, аларның күзаллавы буенча бала төшке аш вакытында аш, гарнир белән ит ризыгы ашарга һәм компот эчәргә тиеш. Ә балага исә шушы ризыкларның яртысы да җитәргә мөмкин. Һәм бу нормаль күренеш. Ә менә чынлап торып аз ашаучы балалар дип, тән авырлыгы озак вакыт үзгәрмәгән яки кимегән, физик яктан яшьтәшләреннән калышучы, тиз аручан балаларны атыйлар. Андый балаларның активлыгы түбән була. Алар уйнамый, начар йоклый һәм әлеге билгеләр озак вакыт дәвам итә. Гадәттә, бу категориягә яшь ярым 2 яшьлек балалар керә. Аларның рационында бер яки берничә группа ашамлыклар җитми. Күбесенчә балалар сөт ризыкларыннан, яшелчәләрдән, аксымнардан баш тарталар. Андый балаларның яратып, көн сайын ашый торган ризыклары берничә генә була. Аз ашаучы балаларда майлар, аксымнар, витаминнар һәм минераллар дефициты күзәтелә. Әгәр балагызда әйтеп үтелгән симптомнар бар икән, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итегез. Балалар яхшы туклансын өчен берничә киңәш. Баланы мәҗбүри ашатмагыз.
Туклану бары тик уңай хисләр белән генә барырга тиеш. Ашауны күңел ачуга әйләндермәскә. Телевизор, планшет, телефон кулланмыйча гына ашарга. Әлеге җайланмалар ашказаннар эшчәнлегенә тискәре йогынты ясый. Тәлинкәләргә ризыкны аз гына итеп салырга. Булай эшләгәндә ашау бала тарафыннан башкарып чыга алмаслык эш дип кабул ителми. Ашыңны ашап бетерсәң, конфет бирәм кебек алымнарны кулланмаска. Ашаганда бүлмәдә тыныч мөхит булдырырга, баланы әрләмәскә. Сабыйлар сезгә ризык пешерергә, өстәл әзерләргә булышсын. Балалар бакчасында нәрсә ашатуларын белешергә һәм өйдә пешерелә торган ризыкларны төрләндерергә. Яңа ризык тәкъдим иткәндә 2-3 тапкыр гына әйтеп карау җитми. Балыга 8-15 тапкыр әйткәч кенә алар төрле ризыкны ашап карарга ризалаша. Бөтен гаилә белән бергә утырып ризыкланырга. Әлеге матур гадәт сабыйларны әти-әниләренә карап дөрес тукланырга өйрәтәчәк һәм бөтен кешедә бары тик уңай эмоцияләр генә калдырачак. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябызда кунакта безнең коллегабыз, татар журналистларының Бәллүр каләм премиясе лауреаты, журналист Рамис Латыпов. Хәерле көн, Рамис, исәнмесез? Бу күптән түгел генә бер әңгәмәдә безнең коллегабыз әйткән иде, Рамис хәзер журналист түгел, ул башкарак өлкәгә китте дип. Менә шуның хакта сөйләшәсе килгән иде. Ниндирәк өлкәгә киттегез, нишлисез, ниләр белән шөгыльләнәсез? Менә бу Илдар әфәнденең сүзләре инде. Минем пьесам чыкты бит инде Кариф театрында «Җырлап яшик» дип атала. Моңа кадәр минем язганым булса да, аның әле сәхнәләштерелгәне юк иде. Бу беренчесе. Мин теге аны дөресен әйткәндә иҗат кешеләрендә шундый әйбер күзәтелә. Минем үземнең коллегаларым, журналистлар арасында да шундый кешеләр бар, кеше нәрсә әйтер икән дип, кайбер кешеләр күпләр өстәлгә генә язалар куркып дигәндә, минем дә шундый бик озак процесс барды да. Һәм режиссер Ринат Аюповның тәкъдиме белән беренче пьесам сәхнәгә чыкты. Шуннан да без аны карадык, шактый гына уңышлы куелыш иде, ул бик әйбәт булды, ураза көннәрендә булды. Һәм менә элек тәбит инде сез язгалы идегез, без бик оригинал хикәягезне укыдык, менә узган кыш айларында булса кирәк, кайту дип аталып иде, әйме? Шуннан да менә язуыгыз, әдәби иҗат кайчандан башланган идегез? Әдәби иҗат ул бик күптәннән дөресен әйткәндә мәктәптә укыган вакыттан ук башланган иде, әмма минем әсәрләр басыла башлады күптән түгел генә. Чөнки әйткәнемчә, мин үзем дә шулай язайдым да, ничектер ошатмыйча дигән шикелле ул каядыр калай да, кичкенә күләмле әсәрләр алар, юмористкалар дип әйтим, Татарстан яшьләрендә чыгып килде. Чаянда элегрәк вакытларда шулай Идел журналында ул әдәби иҗат ул бит инде теге эштән сырала торган процесс. Күпмедер вакыттан соң мин үземнең теге яза алмый икәнемне аңлыйм да яза башлыйм. Аңа әдәби иҗатка кирип китүе дә шитен, аннан чыгуы да шитен, әмма ул барыбер ничектер теге күңелгә рәхәтлек бирә. Рамис, менә бу пьеса минем уйламча ул сезнең бердән-бер пьеса гына түгел, тагын язган әсәрләрегез бардыр дип уйлыйм. Язган әсәрләр бар, сәхнәләштергәне бу һәм мин яңа татар пьесасында катнашкан идем бит инде берничә тапкыр катнаштым. Берсендә мин 2016 елда җиңгән дә идем, ул җыентыкка керде. Ул пьеса минем китмә дип атала ул. Башка театрларга тәкъдим итеп карарга исәбегез юкмы? Менә мин үзем уйлыйм, режиссерның аның бит инде иҗатты шулай ук ничектер шикләнгән һәм мин элегрәк үзем дә шундый теге бик катгый позициядә тора идем. Менә режиссерлар алар әсәрләрне чыгарырга тиеш, җирле драматургларны кандай. Режиссер ул бит инде күп әсәр чыгара алмый. Шуңа күрә минем тәкъдим итеп караганым бар, әмма аларның да бит әле монда кабул итәм алар. Синең әсәрің ул да оригиналлек бармы? Ул аны күрергә телиме сәхнәдә? Бу бит ике кешенең, әле артистлар да бар монда, күп кешенең, ул бит үзенең труппасын күзаллап куя пьесаны. Шуңа күрә бу монда бу яктан катлаулырак. Менә без сезнең сәхнәдә баш ияргә чыкканда күреп, сезнең өчен горурланып, шатланып утырдык. Үзегез нәрсәләр кичердегез? Минем үземә башта бик кыен булды, дөресен әйткәндә. Мин менә коллегалар нәрсә әйтер дип, ягъни шикелле танышлар нәрсә әйтер дип, һәм бу пьесада теге мин әйтергә теләгән фикерне аңлый алырлармы дигән әйбер бар иде инде. Чөнки монда бит инде күп кешенең бу бергәлеге, күп кеше бергә тудырган әсәр, сәхнә әсәре. Әмма мин теге кешеләрнең анда
көліп отырғандарын көргеш, көңілген нектер жылы еңді инде. Ул менә пьесаны язу бер эш, аны сәхнәдән карау икенче эш. Ул менә режиссер сез теләгән фикерне калдыра алганмы? Менә мин әйтергә теләгән фикерем шул иде. Кеше күп очракта менә кеше теге мехнәткә чыдый, рәхәткә чыдамый дигән шундый бер фикер бар бит инде, шундый әйтем бар, фикер дип әйтүем инде. Менә соңгы илдә безнең инде дөньяда булган вакыйгалардан чыгып, мин тагын да шуңа күрә шуңа ышана барам. Кешенең теге белеме арта барса да, акыл дәрәҗәсе нинди булса, кешенең теге кайчандыр кеше барлыкка килгәндә нинди булса, акыл дәрәҗәсе шулай ук барлыкка килә бугай инде. Кеше проблема булмый икән, ул проблеманы үзе уйлап чыгара. Тигез урында да уйлап чыгарырга сәләтле. Һәм шул проблеманы хәл итеп, үзенә теге рәхәтлек таба. Менә мин шуны әйтергә теләгән идем. Һәм ул фикер минемчә менә теге гаиләдә дә бар ул, һәм ул дөньяда да бар, ил күләмендә дә шундый ук бер күзәтелә. Проблема юк икән, кеше үзе уйлап чыгара проблеманы. Әмма бик сирәк кешеләр генә теге дөрес үзенә максатлар куеп, ниндидер теге казанышка китерә торган проблемалар куярга сәләтле. Юк икән, менә минем бу очракта бит инде гаилә хакында иде, гаиләдәге мөнәсәбәтләр хакында иде. Кешеләр теге бер-берсен ашау, казу белән шөгыльләнә башлыйлар. Мин шуны калку итеп күрсәтергә теләдем. Шуннан да сез шуңа ирешкәнсез, без әсәрне карадык һәм барлык тамашачыларга да мин бу әсәрне карарга киңәш итәр идем. Җырлап яшик дип аталса да, анда шактый кызыклы, тирән фикерләр кузгатыла. Сезгә иҗади уңышлар, алга таба да дәвам булсын. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Бүгенге тапшыруыбыз үзенең эшен төгәлләп килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт дип әйтәбез. Кешеләргә никадәр күбрәк яхшылык эшлисең, күңелеңә шул кадәр рәхәт һәм тыныч була. Бүгенге бәйрәмгә тиң җомга көне барыбызга да күңел тынычлыгы, сабырлык, саулык, сәламәтлек, иман байлыгы һәм яхшы хәбәрләр алып килсен. Исән-имин булыгыз.